Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү. Видео интервьюлар циклын башлап җибәрәбез. Шундый сәхифә ачып җибәрмәкче булабыз. Балалар табибы ни сөйли дигән. Бүген менә сездән педиатрдан башларга булдык, чөнки инде әле генә бит инде педиатр көне үтеп китте. Тәбриклибез. Рәхмәт. Үзегезнең һөнәри бәйрәмегез белән. Рәхмәт. Һәм менә без гадәттә монда студиягә без татар редакциясе теге күбрәк ияләнгән татар язучыларын, җырчыларын, анда тарихчыларны, шундый кешеләрне чакырабыз инде гадәттә. Менә табиблар, татарча сөйләүче безгә бик сирәк килә, шуңа күрә сез безнең өчен бик кадерле кунак. Һәм менә бүген инде балалар сәламәтлеге турында сөйләшәбез. Сезнең беренчедән үзегез белән таныштырып китегез. Сез бу һөнәрдә ничә ел бу эшлисез һәм бүген балалар сәламәтлегендә менә без бит инде бала тууга беренче көннәреннән үк баланың сәламәтлеге табиблар кулында, педиатр кулында. Балалар сәламәтлегендә бүген нинди тенденция күзәтелә, нинди авырулар күбрәк теркәлә, ниндиләр әзрәк менә шул факта. Башта үзегез турында. Менә мин үзем Казан дәүләт медицина институтын бетердем уже 42 ел бетергәнемә. 41 ел мин балалар белән, менә 41 ел балалар поликлиникасында эшлим. Шуңарга күрә хәзер инде ылгайып барабыз, менә һаман да шул балалар белән эшлибез әле, балалар янында эшләп, яшәреп торабыз. Дөресен әйткәндә, менә шулай 41 ел эшлим. Менә балалар сәламәтлеге буенча әйткәндә, теге статистикадан башлыйк дип әйтимме, мин менә шуны әйтәсем килә. Хәзерге актык 10-20 ел эчендә минем әйтәсем килә, балалар арасында инфекционный авырулар кимеде дип, бетте дип. Бу беләсезме нинди инфекционный авырулар? Нәрсәләргә біз ясыйбыз, вакцина профилактика үткәрәбез. Ул булып чыга эпидпаратит, татар телендә түгел, халык телендә инде ул свинка дип йөртелә. Ул менә туберкулез, ачык туберкулез хәзер балалар арасында юк. Балалар арасында андай авыр туберкулезны хәзер күргәнебез юк күптәннән. Аннары соң гепатит Б дип әйтәбез. Ул сары авыруы, сары авыруының Б төре дип атала. Менә аңардан прививка ясый башлаганны бирле, менә 10 ел дәверендә мин поликлиникада үзебезнең ул авыруны теркәлгәнне күрмәдем. Аннары соң каревая краснуха дип әйтәбез. Ул су чәчәге булып чыга татарчасынданың. Ул юкка чыкты. Аңардан бик каты балалар азапланалар, азапланугына түгел, ул бит әле кыз балаларга бигрәк тә ул авыру белән авыргачтан, аның аннары киләчәктә ана буласы балаларга аның бар последствиялары дип әйтәм инде русчалап әйткәндә. Менә ул авырулар, шул начар инфекционный авырулар безнең бетте. Кызамык турында әйтәсем килә. Кызамыкны мин менә 40 ел эшлим поликлиникада, 40 ел içində мин балалар арасында чиста кызамыкны күргәнем юк, булмады. Ник дисәң, без менә мин эшләү дәвереннән бирле без аңарга каршы прививка ясыйбыз. Менә быел берничә очрак балалар арасында түгел, олылар арасында үзен сиздерә башлады кызамык. Ник дисәң, аларның вакциналары юк. Менә шундый куркыныч туа башлады. Шуңарга күрә, менә беренче урында шушы вакциналар аркасында безнең кимеде инфекционный авырулар. Статистика килгәндә башка авыруларга шуны әйтәсем килә, безнең актыккы менә берничә елда күз күрмәү миопия үсте, беренче урынга басты ул. Ник дисәң, балалар хәзер бигрәк тә мәктәп балалары, алар утыралар компьютерлар янында. Алар көннәр буе уйныйлар кисә телефоннары белән, текәлеп. Менә шуның өчен аларның күз күрүләре начарланды. Икенче урында тора сөяк авырулары, ул сколиоз дип әйтәбез. Бала көннәр буе әлеге дә баягы йөрмичә, көннәр буе карап утыра ул ана шул компьютерны. Дөрес утырмый ул. Менә шуның сәбәпле аларда барлыкка килә сколиоз.
Менә икенче урында. Өченче урында дип әйтәсем килә. Ашказан авырулары, ашказаны ишәк авырулары. Ул нәрсәдән килеп чыга? Балаларның дөрес тукланмавыннан. Алар көннәр буе кыры сары ашап йөриләр. Алар көннәр буе аларның кесәләрендә вак-төяк акча бар бит инде бәрібер. Алар аңарга ала төрле әнкәләре кушмаса да газовый напитоклар. Алар аны эчә көннәр буе. Менә шул әйберләр китереп чыгара ашказан авыруларына. Менә шул бу авыру 3нче урында тора. Менә шул айтып киткәнчә, инфекционный авыруларның менә шул төрләре бетте. Вот. Оннары әйтәсем килә, кимеде, менә без эшли башладык аңарга бер 5 ел инде, Превинар дигән прививка. Ул салкын тиюләрдән. Ул прививка. Ул хәзер безнең бары бит инде 14нче елда национальный календарь прививок дип атала. Шуның буенча без эшлибез прививкалар. Менә ул безнең национальный календарь прививокка керде. Бу именно балалар авырганда алар күбрәк тә менә пневмокок дип әйтәбез, менә шундый бактериядан ул бактерия бигрәк тә бала 3 яшькә хәтле булган балалар именно шуның буенча шул пневмокок эләгеп авырыйлар. Менә бу авырулар булса да салкын тию авырулары җиңелрәк үтә, үпкә җилкенсәнү авырулары. Аннары соң баш мие селкин нитә бит инде баш мие җилкенсенү. Менә шулар осложнение бирә бу салкын тию авыру. Менингитлар бетмәде, но алар күбрәккә кимеде. Менә шушы прививкалар аркасында, шушы Превинар аркасында дип әйтәсем килә. Ул кайчан керде? Ул бер 5 ел гына әле аның кергәненә. Ул календарь күптәннән бар ул. Но календарь прививокка без аны бесплатно эшлибез. Ул керде 5-6 ел, наверное, менә шулай. Дөресен мин сезгә әйтәм. Ничә яшькә хәтле ясатырга була? 3 яшькә хәтле ясатырга була. 3 яшьтән соң аның бар 2 яшьтән соң уже бер генә мәртәбә 5 елга бер генә ясыйлар. Пневмо 23 дип аталансысы. Менә шундый бар. Ул монсысын без менә 3 яшькә хәл аны ясый башлыйбыз 2 айлык баладан. Аннары соң 2 айдан соң без аны кабатлыйбыз. Аннары соң яшьтә 3 айда ревакцинация дибез, 3нчесен эшлибез. Менә шулай иттереп керде ул шундый прививка. Превинар 13 дип атала. Ул шулык пневмонияларны да киметә. Пневмониялардан, осложнение после менә теге салкын тиюләрдән соң пневмониялардан, пневмококковый менингит дип әйтәбез, менә шулардан бу прививка. Аны менә ясатуга ихтыяҗ ни дәрәҗәдә әтиәниләр? Әтиәниләр, беләсезме, менә хәзер елдан-ел күбрәк ясаталар. Башта бик настороженлыгына караганнар иде. Хәзер ясатулар күбрәк. Но бәрібер инде бар инде төрлесе үз мнениелары булганнар бар. Минем бала былай да авырмый диючеләр бар. Төрлесе бар. Но хәзер барыбер менә ясатырга тырышалар. Менә шушы вакцинация турында сөйләгәч, шул барлык прививкалар турында әйтик инде. Менә кайбер әтиәниләр бит инде каршы, бик каршы чыгалар. Ләкин аларның балалары шул коллективларга йөри. Балалар бакчаларына, мәктәпләргә. Прививкалы балаларның әтиәниләре моңа карата ризасызлык белдерә инде. Безнең балалар менә прививкасыз балалар белән янәшә йөри дип. Менә сезнең бу мәсьәләгә карашыгыз. Алар дөрес тә уйлый. Менә мин вакцинация менә прививкаларның әһәмияте бик зур дип әйтеп киттем бит инде. Аларның әһәмияте бик зур. Прививкаларның менә бигрәк тә аны теге бөтен дөнья медицина организацияларынан да хәзер әйтәләр. Бигрәк тә прививкаларны эшли башларга кирәк. Слабый авыру балаларга. Именно шул авыру балалар күбрәк бирелә бит бу авыруларга. Аннан соң менә ул прививка, допустим, эшләмәгән әтиәниләр, беләсезме алар ничек дип әйтә әле. Менә бит анда бәрібер бүтәннәр эшли прививка, шуңарга күрә минем балада авырмый алар аркасында дип. Бу хәл дөрес түгел бит инде. Мин аңарга начар карыйм. Мин аны аңлатырга тырышам. Аңлаучыларга прививкаларны ясатырга кирәк. Кирәкле әйбер ул. Без бит инде әйтеп киттем, шуңарга күрә бетте бит инде бик авыр инфекционный авырулар.
Менә ясатырга кирәк. Бу бит как бомба шикелле. Хәзер син ясатма, мин ясатма, бүтән кеше ясатмасын. Ул бит килеп чыга. Килеп чыга, как әүвәлеге шикелле, как эпидемия шикелле килеп чыга ул. Баш тартучылар күбрәк менә нәрсә дип аңлата сәбәпләрен? Баш тартучылары беләсезме? Төрлесе бар. Кайсы берсесе, менә әйтеп киттем бит инде, минем бала былай да авырмый, дип шулай дип караучылар бар. Икенчеләре каяндыр, нәрсәләрдер интернеттан, әллә нинди ниләр статья, мәкаләләр алар укыйлар да, менә анда шул профессор былай дип язган, бу профессор менә аның бик күп зыяны дип язган, бу тегеләй дип язган дип, менә шулай иттереп дәлилләр китерәләр. Менә шушы вакытта, шул төштә, шул мәкаләне укып карагыз әле дип, шуның белән аңлаталар. Өченчеләре менә дини безнең күзеннән караучылар, алар әйтәләр, Аллаһы Тәгалә безне былай да саклый дип. Аллаһы Тәгалә нәрсә кушкан, шул булыр дип әйтәләр. Шул. Әйтәмче, вакцинациянең, прививканың аның бик файдасы бик зур. Ondan соң, менә әйтәләр, прививка ясаганнан соң, менә шундый осложнение булган икән, мондый осложнение булган икән дип әйтәләр. Мин 41, инде 41 ел китте, эшлим балалар белән. Бер генә мәртәбәдә минем күргәнем юк осложнениене. Реакция бит ул осложнение түгел. Без бит ата-анага подготовка бирергә кушабыз. Аннан соң прививка ясаганнан соң әйтәбез, аның инструкциясенә дә язылган. Менә шулай температура булырга мөмкин. Аннан соң менә әзрәк кенә урыны авыртып торырга мөмкин, кызарып торырга мөмкин. Ул бер суткадан соң бетә, кимегәннән кими бара дип. Ул бит осложнение түгел. Ул просто шулай тиешле реакция. Без бит организмга вакцина бирәбез. Күпертеп сөйләү уйдырмалар. Уйдырмалар бу, уйдырмалар. Ул бала әгәрдән ниндидер әйтәләр икән, менә шул прививка ясады да бала сөйләшми башлады дип. Значит, аның предрасположенности ул болай да нәрсә булса да булган инде аның организмында. Тикшерелеп бетмәгән әйбер нәрсә булса да булган. Ул прививкадан түгел. Аны аңлата алмыйм. Ничек? Менә шулай дип аңлатам мин. Аннары бар бит инде безнең шундый авырту ветрянка дигән, имеш. Менә ветрянка белән авырмаган балаларга нишләргә әтиәниләр нәрсә киңәш итәр идегез? Менә минем үземнең кызыма 10 яшь, ул ветрянканы менә юктыра алмый. Инде теге туганнар белән дә якыннан да нитеп карадык. Юктырсын, кичкенә чакта авырып калсын дип, ләкин авырмый. Менә ни сәбәпле икән бу? Аның мин менә ике сәбәбен әйтә алам. Беренчедән, ул аның организмында бәлки бу вирус уже бардыр. Ул бәлки уланы үткәреп җибәргәндер, как герпетическая инфекция. Безнең вирус Эпштейны бары дип әйтәбез без. Ул төрлечә үтә. Менә шулай гына җиңел формада берәр нинди сез аны белмичә дә калгансыздыр. Бәлки уларның уже канына кереп, менә герпес шикелле, теге герпетический ангина шикелле, стоматит шикелле үткәндер дә киткәндер. И сезнең аңарга иммунитет барлыкка килгәндер. Менә шулай аңлаталам. Аннары соң инде әгәр дә эшләнмәгән икән, бар ветрянкадан вакцина, прививкалар бар. Ул безнең әле менә әле хәзергә дип әйтим, бәлки киләчәктә булыр ул түләүле. Әле ул безнең календарь прививкка кирмәгән. Андый прививка бар, аны эшләтәләр. Ул саклап кала. Вот. Менә шуны шулай дип әйтәсем килә, авыртмаганын менә шундый нәтиҗәдә ясыйсым килә. Булгандыр да дип. Аннары менә балаларны кичкенәдән сакларга кирәк дибез бит инде. Менә кичкенәдән дигән авырту, аннары соң аның нәтиҗәләре бик тискәре була, аны үсә төшкәч күренә дип әйтәләр. Баланы кичкенәдән сакларга дип. Менә нинди баланы инде аны дөрес анса кичкенәдән сакларга кирәк. Кичкенәдән саклау өчен баланы дөрес карарга кирәк. Кайсы бер кешеләр ник кичкенәдән кичкенә бала, кайсы бер кешенең баласы кичкенәдән үк менә 2 ай 3 айдан гелдә авырый торган була. Ул бер балада шул хәтлек салкын тию авырулары белән авырлык булып, бөтен балада аларның барысының да 5-6 яшьтә генә
полностью иммунитет барлыкка килә. Ә ул кичкенә балаларда ул иммунитет юк. Әгәр дә баланы ничектер дөрес карамыйсың икән, кайсы бер гаиләләрдә бит инде яраталар, бөтен форточкаларны, бөтен дөньяны ябып куялар да, баланы прямо төреп куялар. Аннары соң баланы әз генә урамга чыктыңмы, безнең бит инде гөр кызу һава түгел. Салкын һавада була, җилле һавада була. Бала аңарга ияләшә алмый. Ул чыкты, ул кызудан, уже кызуга ияләшкән, аңарга салкын тия. Менә шуңарга күрә ул бала, ияләшмәгән бала шулай часто авырый. Ә иммунитет бар баланың да бер төрле туганда. Аннары соң икенчедән, именно салкын тию буенча. Икенчедән, гаиләләрдә бер генә бала түгел бит инде, бар бәләкәй бала, бар зуррагы садикка йөри торганы мәктәпкә, ул ташый инфекция. Әтигесенең бу вакытта әле иммунитеты юк, ул аңарга эләгә. Менә ул бала шуңарга күрә часто авырый. Ә шул часто авырый торган, именно салкын тию белән генә авырый торган бала киләчәктә дә шулай булыр дип мин һич тә әйтә алмыйм. Ул дөрес түгел. Аннары соң аның менә әйбәтләп иммунитеты барлыкка килә дә, ул башка авырмый. Авырый башка. Әгәр дә нәселдә кемдә дә булса, аның әби бабасында, әти-әнисендә хронический авырулар бар икән, бронхиальный астма, допустим, ангиналар, теге хронический ангиналар бар икән, танзилит дип әйтәбез. Ул без бит бөтен әйберне балаларга бирәбез. Ул балада предрасположенности буланың. Бала часто гел-гел авырта икән, ул бит инде иммунитетта җүннәп нитә алмый һаман авырып торгачтан, менә шушы авырулар тизрәк күтәрелә. Предрасположенность менә булай да булгачтан, часто авырып, ул менә шул генада булган авыруларны үзенә күбрәк күтәреп чыгара. Менә шулай гына. Ә часто авырса, бөтен сәламәт булса, киләчәктә әйбәт тәрбия алса, спорт белән заниматься итсә, ул бала кичкенәдән шундай каты дип әйтмим инде, менә шундай авырулар белән генә авырды да тагын авырый дигән сүз түгел. Юк, авырмый. Менә шул. Ә менә булса инде аның предрасположенности, ул китереп чыгарга может тизрәк менә шул хронический авыруларны. Аннан котылып буламы соң инде, или барыбер шул руслар әйтмешчә смириться итәсе буламы? Менә Миндә ангина икән. Юк, смириться итү түгел. Баланы менә ул вакытта дөрес табибка барып, дөрес лечение, дөрес дәва алырга кирәк. Нишләп котылып булмасын? Була. Менә минем танышларым арасында да бар, хәтта ангинаны кичкенә вакытта бензин белән, авиационный бензин белән лечить иттек тә шуннан бала авырмады диючеләр бар. Ничек уйлыйсыз сез? Мин аргашаммын. Менә без бит протокол буенча лечить итәбез. Мин андый хәлне бер каяда бер стандарт лечение безнең бар. Стандарт дәвалау бар. Ул стандартларның мин берсендә дә бензин турында да, керосин турында да ишеткәнем юк. Мин аны һәр хәлдә ничек ул лечить итә икән дип аңламыйм да. Яндыра бит инде ул. Ул бит машина лечить итә торган, машина йөртә торган әйбер. Ничек инде аның белән баланың авызына тыгырга кирәк аны? Яндырсаң, агуласаң, агулы матдәләр күп бит инде анда. Аларның ничек иттереп алар аны терелткән бензин белән, мин аңарга ышанмыйм. Менә шул. Анда юк уйламаган адымнарга барырга куркыныч инде. Бер дә кушмыйм. Аллам сакласын. Менә татарчалап әйткәндә файда ясыйм дип зыян чыгарга була. Менә без бүген барыбер теге замана белән бергә баланы карау тәртипләре дә үзгәрә, бит. Элек теге бала тууга аны кысып пеленкаларга, бәйләргә куша иделәр, аякларын кысып теге турайтып. Хәзер башкача уйлый табиблар да шулай киңәш итә икән, менә сезнең бу мәсьәләгә карашыгыз.
Менә беләсезме, бала бит инде ул. Мин нәрсә дип әйтәсем килә? Ни өчен хәзер без әйтәбез балаларны биләүгә биләмәскә дип әйтмибез без. Без әйтәбез, менә әгәр дә балага теге тумыштан, роддомнан чыккачтан ук ползунки, распашонка белән генә ятса әйбәт дип әйтәбез. Ник дисәң, баланың кулларында, учларында, тәпиләрендә, табаннарында бар рецепторлар. Шул рецепторлар бала ялангач яткан вакытта дөньяны познавать мир помогают балага, булышалар балага. Менә андый бала тизрәк психик яктан тизрәк развиваться итә. Менә шуның өчен шундый дәлилләр бар. Шуның өчен без баланы күбрәк менә шулай ялангач теге распашонка белән ни белән ползунки белән генә тотыгыз дип әйтәбез. Шул рецепторлар эшләсен дип. Кайбер балалар бар, алар бик каты елак булалар. Алар бик каты шундый тынычсыз булалар. Ул баланы төреп куйсаң, ул үз җылысы белән җылынып, рәхәтләнеп, тынычланып йоклап китә. Шулай иттерегез. Сезнең балагыз шуны тели. Хәзер бит менә специально уйлап чыгарылган коконнар да бар. Ул баланың гәүдәсенә туры китереп эшләнгән. Син аны көндез берничә сәгатькә распашонкалар, ползункилар кигертеп яткыз да, аннары соң йоклатырга шунда тыгып куй, или төреп куй. Аннары соң әле тагын бар кайбер специалистлар, ортопедлар, невропатологлар кушуы буенча сәбәпләр, авыру сәбәпләр аркасында именно балаларны төрегә кушалар. Теге буш кына иттереп, шулай иттереп төрегә кушалар. Бу кагыйдәләрдән дә кире чыгарга ярамый. Шулай тиешле икән, тиешле. Шуңарга күрә мин берничек тә әйтә алмыйм. Менә сез аны төреп кенә тотыгыз, сез аны. Алдан инде ул ник төреп тотыгыз дип әйткәннәр. Алданга әбиләр әйткән бит инде, әгәр дә баланы кысып төрсәң, аның аяклары туры була дигән. Бу һич тә дөрес түгел. Бу сүз дөрес түгел. Вот. Аннары соң төрегә кушабыз кайсы вакытта 4-5 айда бала, 5 айда, 5 ярымда, 4 ярымда борыла башлый. Ул үзеннән үзе куркынып китә. Кулларыннан куркынып китә. Шуңарга күрә әйтәбез, ну йоклаганда төреп яткырыгыз, алай бәлки тынычрак йоклар дип. Менә аның мин әйтмим, аны төреп кенә тотыгыз, аны шишендереп кенә тотыгыз дип. Ничек тә дөрес. Көн-төн баласын подгузникта тотучыларга нәрсә Менә диярсез? көн-төн подгузникта тотырга кирәк түгел. Бала тирелей, балада апрелыслар, аннары соң төрле әйберләр тәненә чыга башлый. Мин аңарга каршы. Подгузникта түгел, памперста. Төнгә инде кигезә, бала тынычрак йоклый. Хәзер бит модасы шундый аның. Аңарга мин бик каты каршы да түгел, көннәр буе тотырга риза да түгел. Былай, аннары соң әле теге кысып баланы гел төреп тотсаң бит әле, ул һаман тирләп китә. Аннары соң әйтәм ич тәннәренә әйберләр чыга. Шуңарга күрә гел кысып төреп тотуның да шул файдасы юк. Шишендереп тә тотыгыз, төреп тә тотыгыз. Менә шул. Ничек балага уңайлы шулай. Зыяны юк. Күкрәк сөте белән имезүнең файдасы турында да. Күкрәк сөтенең белән имезүнең только файдасы гына бар. Күкрәк сөтендәге иммуноглобулиннар, күкрәк сөтендәге аксым, күкрәк сөтендәге жир, ул бөтенләй дә сыер сөтенекеннән аерылып тора бит. Шу витаминнар, шуңарга күрә күкрәк сөтенең файдасы искиткеч зур. Аннары соң бит бала күкрәк сөтен имгән вакытта әнине күбрәк тоя. Ул әни җанында, әнинең җылысын тоя. Ул аны күбрәк аңарга бергә дип әйтим инде ияләшә. Тынычрак була. Шуңарга күрә күкрәк сөтенең иң зур, иң күп файдасы бар. Аннары соң ул бит эшсезгә да туры килә. Ул бит уңайлы да. Хәзер бит смесларда, әйбәт смесларда, күкрәк сөтенә яраклы смесларда эшсез түгел. Вот шуңарга күрә мин пропаганда бирәм, әйтәм, именно күкрәк сөте белән генә туендырырга кирәк. Аннары инде бик каты теге противопоказаниялары булса инде, аны нишләтәсең? Ул вакытта яраклыша торган смеслар бирергә туры килә инде. Менә шул.
Вот. Сыер сетенең бит аның ниләре, каршылыклы ниләре, теге противопоказанияләре бик күп балалар аллергия бирәләр. 2 яшькә хәтле Әгәр дә бала менә 1 яшь булгачтан мин риза, 1 яшь булды да мин ярар ташлат. Әгәр дә бала әйбәт ашый икән, күкрәк сөтен сурнына гына күрә икән, ул вакытта пожалуйста, калдырыгыз. Кайсы бер балалар аннары соң бит ашамый башлый. Шул күкрәк сөтендәге витамин уже әйберләр балага уже 100% җитешеп бетмей. Бала бүтән әйбер ашарга тиеш, бүтән витаминнар алырга тиеш. Шуңарга күрә ул күкрәк сөтенә генә ябышып ята икән, аны уже 1 яшькә җиткәчтән бетерү ягыннан карарга кирәк. Сурнына гына төнгә имеп куйды икән. Имсен ярар алай булгачтан. Вот. Менә шулай карарга кирәк. Бүген менә сез әйтәсез бит инде 40 еллык сезнең эш тәҗрибәгез бар әйме? Яшь әниләр бүген нинди алар? Менә ниндидер үзгәрешләр, аермалар сизәсезме? Ничек бәяләр идегез? Нинди менә характеристика бирер идегез бүгенге әниләргә, яшь әниләргә? Беләсезме, яшь әниләр хәзер алар үзләре ничек дип әйтим инде, менә алдынгы әниләр алар более самостоятельныйрагы. Хәзерге әниләр, аларның яннарында әниләренең вакытлары күбрәкме, алар аннары соң былай да алар иркәрәк. Менә иркәрәк, күбрәк аларның юк менә самостоятельностьлары әзрәк. Вот, шуны әйтәсем килә. Алар күбрәк өлгерә алмый. Аларның бүтән якка эшләре күп. Ул менә баласы кайсы вакытта җылап тораның. Ул рәхәтләнеп ана компьютерда теге телефонына карап уйнап утыра. Туттыра ул баласына теге тоже телефонны да, уже 5 яшьлек бала телефоннан теге төрле әйберләр карап утыра. Менә шундый бала әниләрнең әзрәк кенә серьезнысы юк дип әйтим мен. Сез приемда да сизәсезме? Сизәм. Алар шуңара күрә үзләре генә килмиләр дә бит. Күбесенчә әбиләре, ияреп киләләр алар, әниләре аларны алып килә. Ул сили сурынга, әни сили сурынга, әби сили күбрәк. Менә аның шулай, менә аның булай дип. Менә шуны сизәбез. Аларга күбрәк самостоятельность кирәк, ансысы бар. Иркәрәк алар. Менә антибиотиклар турында сөйләшәсе килә иде. Кайбер әти-әниләр теге табиб белән дә киңәшләшмичә үз белдеге белән генә антибиотик бирә башлый, әйме? Менә моның кагыйдәләрен искәртсәгез иде. Кайсы очракта кирәк антибиотик, кайсы очракта кирәкми? Менә киңәшләр биреп үтсәгез иде. Антибиотик бит инде ул дару. Даруны табиб кенә бирергә тиеш. Мин бер кайчанда риза түгел. Миннән башка менә миңа килгәнче менә мин шуны менә әзрәк кенә авырый башлады да, без инде тагын да катырак авырмасын дип антибиотик бирә башладык дип. Бу һич тә дөрес түгел. Антибиотикны табиб кенә бирергә тиеш. Табиб тыңлап караганнан соң, тамагын караганнан соң, кайсы вакытта даже снимокка биргәндән соң, кайсы вакытта анализга биргәндән соң, шул вакытта гына ул үзе нинди антибиотик кирәген белеп кенә табиб кенә бирергә тиеш антибиотикны. Ничә көнгә икәнне? Аннары соң табиб антибиотик бирә дә, 3 көннән җиңеләя дә, менә без ташладык инде. Безнең әйбәтләнде. Һич тә ярамый. Табиб әйтмичә, ничә көнгә бирелгән, ничә кайсы көндә сиңа килергә әйткән, син килергә тиеш табибкә, баланы күрсәтергә тиеш. Шул вакытта гына табиб әйткәчтен генә антибиотик бирүне туктатырга кирәк. Менә шул. Үзеннән үзе ата-ана антибиотик бирергә тиеш түгел. Аның ул табиб назначениесе. Халык медицинасына ничек карыйсыз? Беләсезме, мин халык медицинасына әгәр дә ул аның балага зыяны юк икән, мин аңарга уңайлы карыйм. Мин үземнең менә дәвамны бирәм бит инде. Шунда аңардан сырыйм. Сезнең балагызда, нәселдә юкмы менә бу үләнгә аллергия?
Бөтенесе әйбәт булса, юк икән. Нишләп? Ну, алар бит барысы да әле үләннәрнең барысы да дару үләннәре. Шуңарга күрә аларны народный медицина дип, халык медицинасы дип, теге уңга соңга бирегә ярамый. Аны определен, менә икатна бирегез, җыллар буе түгел. Шуннан соң менә ромашка чиртегез, икатна әгәр дә бер нәрсәдә, тамагын чайкатыгыз ромашка белән дип. Аның һич тә зыяны юк. Сулы суы чиртегез, аның бер дә зыяны юк. Аның ниндидер файдасы бар. Теге тагын синең дәвамың белән дәвам белән бергә. Вот, айрым гына түгел, менә ай буе ромашка чиртегез дә сезнең балага җиңел дигән сүз түгел. Дополнительно. Шуңарга күрә мин аңарга уңайлы карыйм. Әгәр дә балага зыяны юк икән, нишләп ярамасын? Ярый? Тагын баланың менә иммунитетын чыныктыруын ныгыту өчен нинди чаралар, нинди кулланырга кирәк, нинди киңәшләр бирер идегез? Иммунитеттан Витаминнармы менә? Иммунитеттан чыныктырыр өчен баланың иң беренчедән дөрес тәрбияләргә кирәк. Урамда йөрергә кирәк. Спорт белән шөгыльләнергә кирәк. Закаливание белән заниматься итәргә кирәк. Иң беренчесе, иң мөһиме, дөрес ашатырга кирәк, вакытында ашатырга кирәк. Теләсә нәрсәләр ашату түгел, именно теге вакытында режим белән яшәргә кирәк әзрәк. Менә шул вакытта тырышырга кирәк, әзрәк түгел инде тырышырга кирәк. Инде алайда һич тә аннары соң нәрсә иммунитет? Әлеге дә баягы әйтеп киттек бит инде. Җаныңда дөрес теге нидә кызуда тотып, аннары соң тирләгән килеш салкынга чыгарып җирсәң, нинди иммунитет инде ул иммунитет кына түгел, ул балага ярамый, аның иммунитеты булмый да булмый. Витаминнарга килгәндә, әгәр дә баланың аллергиясе юк икән, күп бит әле күп синтетик әйберләргә, күп балаларның безнең аллергиясе бар. Ярый, кыш көннәрендә курслап витаминнар эчәргә ярый. Анда менә 2 яшьтән соң шундый витамин, менә мондый витаминнар, алар ярый. Менә специально иммунный системаны ныгытыр өчен бар бит инде көчле иммунный препаратлар безне. Аны только табиб назначениесе белән генә бирергә кирәк. Аны гел бирергә ярамый. Баланың иммунитеты үзеннән-үзе ныгырга, менә шушы мин әйткән хәлләр белән ныгырга тиеш. Аңарга дару кертеп түгел. Вот. Аны инде ул һич тә бик каты теге хроник авыруларда бар дип әйттем бит инде. Шул очракларда гына кулланып карарга кирәк, ярый. Только табибның әйтүе буенча гына. Бик көчле иммунный препаратлар бар. Аннары соң ул иммунный менә бит безгә бесплатно, допустим, әйбер биреп торсалар, без аны сатып алмыйбыз. Монда да шулай. Нишләп иммунный система үзеннән вырабатывать итеп чыгарсын әйберләр, когда ул аңарга читтән кирип тора постоянно. Ул аны эшләми. Шуңарга күрә тырышырга кирәк. Менә бүтән чаралар белән шушлай закаливать итеп, шулай дөрес тәрбияләп, баланы чыныктырып, шулай иммунитетны күтәрергә кирәк беренче чиратта. Витаминнарны, аларны, пожалуйста, врач, табиб назначает икән, особенно кыш көннәре, көз көннәре, особенно витамин D, менә без бит инде җүнләп кояшны күрмибез дә, Аллага шөкер, менә бүген әйбәт погода. Шуңарга күрә мин витамин D ул безнең организмда только читтән генә керә. Менә шуңарга күрә бирергә кирәк. Аны хәзер кичкенәләргә генә түгел, зурларга да без аны бирәбез. Ник дисәң, безнең хәзер һавалар үзгәрде. Вот менә витаминнарны тулышынча безнең организм витаминнарны алып бетерми. Аны вакыты белән бирүнең зыяны юк. Шулай дип әйтәсем килә. Бүген менә балалар табибларының, педиатрларның эш алымнары, эш тәртипләре ничегрәк үзгәрде, дәвалау алымнары. Менә элек эшләү җиңелрәк идеме педиатрларга? Хәзерге вакыттамы инде медицина алга таба барган заманнарда дип әйтим. Ниндидер аерма сизәсезме эш?
Айырма сизәм дип хәзер бит инде әйе дөньялар алга бара. Безнең хәзер бик матур поликлиникаларда эшлибез. Менә мин үзебездән чыгып әйтәм. Компьютерлар безнең, аннары соң эшләү алымнары менә хәзер без язу белән по записи принимать итәбез. Менә алар алдан язылалар, халык алдан языла. Алдан бит инде ул без менә башта эшләгән чырларда 60 кеше бер юлы килдеме? 60 кеше менә ишек төбеннән икенче ишек төбенә хәтле чиратта тора. Анда китә талаш, анда китә гызыгы дигән шикелле. Хәзер үз вакытына килә дә ул керә, үз вакытына килә дә керә. Бу бик зур плюс дип әйтәсем килә. Аннары компьютерлар белән эш итәбез. Күбрәк теге язып утырмыйбыз инде, компьютердан гына печатать итәбез. Бу әйбәт яклары дип әйтәсем килә. Вот тагын нәрсә? Специалистлар күбәйде хәзер. Алдан специалистларга безнең чират булса алдан бер 10 көн алдан язылып куйсалар, біз бит аларны хәзер сразу яза алабыз. Менә кемгә кирәк? Бик срочно миңа лор-врач кирәк икән. Мин аны направление язып та сразу менә бүген хәзер кирәк икән. Хәзер күреп торам аның колагыннан ага гной. Мин аны үлек ага җибәрер өчен мин аңарга направление язам да ул минем күрше кабинетта принимать итә. Мин аңарга кертеп җибәрәм. И булай да записывать итәләр, теге язылалар, вакытында язылалар, вакытында ләгәләр. Шуның белән менә уңай яклары күп шул яктан. Алдан эшләүе ни белән әйбәт булгандыр? Үзебездә яшәрәк булганбыздыр. Аннары соң халык ничектер бу күбрәк ихтирамлы. Элек да күбрәк. Ул синең сүзеңне әйткәнеңне җытлыгып тыңлый иде. Ул интернетларны белмидер бит инде. Хәзер бит менә аңлата башласаң, интернетта ла язылмаган. Интернетта була язылмаган. Юк, мин интернеттан карадым. Менә шулай җавап бирәләр. Аннары соң мин прививкага килгәчтән менә мин аңарга яздым, менә сиңа дифтериядән нидән моннан прививка кирәк. Ул минем белән спорлашып та тормый. Ул бара ул прививкага. Хәзер бит опять-таки интернетта була язылган, менә монда булай, юк мин эшләтмим, алай ярамый. Менә шул. Бәхәсләшә башлыйлар. Яшьләр бигрәк тә, олы яшьтәге алар ала юк түгел әле, менә яшьләр бигрәк тә. Ул синең олы яшьтә икәнеңне карап тормый, ул синең табиб икәнеңне, бу инде сукрану да түгел, менә бу сөйләшү генә. Менә шундый хәлләр очраштыргалый. Халык белән эшләүе алдан җиңелрәк. Менә шуны әйтәсем килә. Менә техник яктан хәзер уңайлырак. Тирамда юк. Сез менә үзегез хөрмәт белән дә карарга, аңлау белән дә карарга тырышасыз. Барыбер пациенттан рәхмәтле пациентлар әз. Әйе. Менә син аңарга санламыйлар. Әйтәсең, аңлата бер генә, ул бер генә менә ялгыш сүз әйтеп җибәрсәң, ялгыш сүз түгел. Менә аңарга ошамый, менә юк сез менә булай лечит итмәгән бит, булай дәваламаган. Ник сез аны туктаттыгыз дип. Үзем беләм мин дип менә бик менә шулай шундый сөйләшүләр булгалый. Теге мин аны әйтмим инде көн сайын дип. Булгалый менә шундый хәлләр. Шуңарга мин дә теләрим теге әйтәләр бит менә табиблар нидә начар сөйләшәләр, грубит итәләр дип. Бәлки ул ничектер взаимно дип әйтмим инде. Аларны менә шул хәлгә китереп чыгара торганнардыр. Төрле чираклар буладыр. Төрле чираклар буладыр. Рәхмәт сезгә, Анна Григорьевна, шундый җылы сөйләшү өчен. Татар-информ. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.